Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Siz Tatarlar tapşırın qarıysınız. Programımızın icad türkümü türlü tübəklerde yaşavşı, Tatarlar yaşayışı turunda kızıqlı hem mavqtırğış video yazmalar əzirlədi. Qorami qalmağız. Bugünkü çıkarılışta şəxslərdə alim, şair, Tatar Milli Hərəkəti lideri Rəşid Yaxfarov'ni isk alırız. Xalq özünün tırışlığı bilen məşğul. Başlasın üstüne malların qarab. İndi yine bələlər keçsə də o keçib çıxar turğan xalq. Tomski'nin Zayistok halkı tarihi vatanlarını unutmayın. Bizning atiylarining babalari достойный, их aybatgina tanışqına yotsunlar. Ufa Nur Tatar Teatrı'nda Resime Gayfullina'nın benefisi öttü. Turmuşda şul tekli köp roller oynaldı. Min gümümen sahnede yaşayım. Obrazga kirip gitip. Kazakistan'ın Aktuba şehirinde Saban toyu. Oyunlar o'tkiramiz, qapshiqda sekiramiz, qashiqlar bilan yuguramiz. Yil sayin ko'ngillimdan so'y bizning Saban to'ylar o'tadi. Ул folklorchi alim, şair, Tatar Milli Hərəkəti lideri idi. Sözümüz Rəşid Fayzrahman ulu Yaxfarov turunda. 600'lab fənni populyar, publisistik həm ictimai siyasi məqallər avtorda ol. Xizmətlərində ayrıca xalq icadına bigrək də balalar folkloruna həm xalq oyunlarına nıq ixtibar verə. Şəxslər səhifəsində xalqımızın asıl ullarının birisi Rəşid Yaxfarov. Yurtımızga konak bulup gelsen kılıç bilen küzge yoluqma. Tatarlarının andı konaklarga yaman ekenligini unutma. Аны дуслары яратып Жәхфәр дип йөрткән. Ул милләттәрвәр, эшкерсез, ихлас, җылы. Кешегә бер кайчан да каты бәрелми, зыялы шәхес була. 90-нчы елларда милли хәрәкәтнең башында торучылар белән бергә бер сафта булуы да аның үзенең какшамас fikri bulun, özünün şu milli meselede qarашларының ne kadar тирән булуын күрсәтә. Аның туган ягы Бардаға, Пермь өлкәсе Барда районына берничә тапкыр бизан белән кайттык. Туган якларын күрсәтеп, ул туган ягы турында бик горурланып, бик яратып, шундый ичке бер яктылык белән сөйли торган иде. Рәшид Яхфаровның туган авылы Күчтәнтибаш урман эчендә урнашкан. Ул иҗатында тыл буйлары кый татарларына дан җырлый. Барда түбәтәе турында шигырь язып, аны дөньяга таныткан кеше дә ул. Barda tübətəyə bik kilişə tügülmə Biyyətdə də, jırlatda da, yarsıda da күңеліне Әти-әнисе колхозчы була, 6 балалы гаиләдә беренче булып дөньяга килгән ул. Әтисе гармунчы, Рәшид Яхфаров та җырлый, бии, гармунда уйный. Менә Рәшиднең гармуннары инде монда. Бу баянда ул әзитмәз генә уйнаштыра иде инде. Хрумкада бик яхшы уйный. Ә монысы Саратов кыңгыраулы гармун. Башта ул әтисеннән калган иске гармунда уйныйдыр. Шундый матур аны истәлеккә саклап, анысы тузгач, анысын әнисенә кайтып бирде. Хәзер әнисе 70 яшендә гармун уйнарга өйрәнде, әтисе үлгәч. Ә монысын инде без аны 60 яшенә бүләк итеп биргән идек балалар белән. Күңелле хатирәләр, әнисе җыр телле, көчле фантазияле ханым, әкиятләр, кызыклы хәлләр уйлап чыгарып сөйләргә яраткан. Рәшид Яхфаровның халык иҗаты, гореф-гадәтләре белән кызыксынуы шуннан киләдер мөгаен. Студент вакытта театр студиясына да йөргән. Хатыны Әклимә белән дә театр таныштыра. Халык театрында бергә җырдык. Ул инде театр студиясында бетергәч, бөтен баш рольләрне аңа бирделәр. Мин дә инде шунда җырыйм. Кайтканда бергә кайтабыз, бергә кайткач инде бергә торгач. Шуннан ничектер танышып киттек. Кайда гына эшләми ул, Барда радиосында диктор була, мәктәптә татар теле укыта, халык театрына йөри, редакциядә эшли. Тик фән юлыннан китү теләге Казанга алып килә. Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм тарих институтына аспирантурага укырга керә. Фольклорның иң четерекле тармакларының берсе. Балалар һәм балалар өчен олылар иҗат иткән, моңа кадәр өйрәнелмәгән темага алына. Һәм кандидатлык диссертациясе яклый. Аның эшләгән вакытында теге төнне дә язучы кешенең шулайдыр инде ул. Иртәнге 4-тә торып утырадыр ул. Кеше йоклаган вакытта, шул вакытта эшлидер. Язаса әйбере булса, бараса әйбере булса, ул йокламаса да иртә белән чыгып китәдер шулай эшкә. Эшенә җаваплы иде. Фольклорчы галимнең эше фәнни хезмәт язу белән генә чикләнми, ул халык арасында, халык белән бергә. Рәшид Яхфаров милли гореф-гадәтләрне белә, аңлый һәм ярата торган кеше була. Рәшид абый белән бергә чыккан сәфәр ул һәрвакыт күңелле, бик җиңел була торган иде. Ярдәмчел, кайгыртучан булды, гел. Ул һәрвакыт информант белән шул кадәр җиңел уртак тел таба белә иде, аның телен ачтыра белә иде. Менә шуңа күрә аның эше һәрвакыт нәтиҗәле булды да.
Сәяхәтләреннән бай материал туплап кала ул. Татар халкының уен фольклоры, уен күңел бәйрәме, рус телендә татарский детский фольклор һәм башка фәнни хезмәтләрен рәхәтләнеп кулланалар. Тел әдәбият сәнгать институты чыгарып килгән татар халык иҗаты милли академик томнарының һәрберсендә Яхфәров алып кайткан материаллар бар. Әйтәләр, алыштыргысыз кешеләр булмый диләр, әмма менә бу очракта Рәшит абый алыштыргысыз иде ул. Ул шул кадәр тирән белемле, фикерле, зыялы шәхес иде, затлы галим иде. Аңа байлык та кирәкмәде, бер нәрсә әйтмәде, менә шул татар халкы дип. Бөтен хезмәтен, бөтен кешен куйды, бөтен җанын бирде дип әйтсәң дә буладыр. Татар группаларын бакчаларда, балалар бакчасында татар группаларын ачу, татарча укыту, менә дөресен әйткән вакытта, алар эшләгән вакытта башланды бу эш. Рәшит Яхфәров бу елларда бердәм татар милли мәгариф системасын булдыру уе белән яна. Аның фәнни концепциясын эшләүче галимнәр төркеменә җитәкчелек итә. Бөтен язмалары, мәкаләләре, шигырьләре татар халкы турында була. Ул үзе укыткан уку йортларында да әдәби түгәрәкләр оештырган. Ул һәр вакыт эштә иде. Ул кайткан вакытта сәгать 10-11 кайтып кермидер. Сутлашып биргән вакытлары да күп булды инде. Аның өстеннән язып нитеп, шулда битерде аны. Азатлык, суверенитет өчен көрәш мәйданында була ул. Кыю чыгышлар ясарга, мәкаләләр язарга туры килә. Моның өчен судларга бирәләр, штраф түләтәләр. Заманында институттан куу турында да сүз була. Югыйсә югары әзерлекле бердән-бер татар балалар фольклоры галиме була ул. Ә менә докторлык диссертациясын якларга мөмкинлек бирмиләр. Аны Рәшитне рәнҗетергә ярамый аны. Рәшитне рәнҗеткән кешеләргә Ходай тагына үзе биреп бара бөтен җәзасын. Әүлия дип әйтәдер инде. Аңа ул бит инде бер кешегә авырсыз итә торган кеше түгел иде, ул бер кешене рәнҗетә торган кеше түгел иде. Әйтсә дә аны җайлап кына матур итеп кенә җайлап сөйләшәдер. Үзенә аладыр, үзенә кабул итәдер бөтен авырлыкны. Йөрәгенә якын итеп. Кеше кайгысы аның кайгысы иде, кеше шатлыгы аның шатлыгы иде. Шулай итеп яшәде гомер буе. Борчылар эзсез югалмый, соңгы көннәрендә йөрәге дә авырткалаган, тик үзенә ял биреп өйрәнмәгән шул. Вафатына бер атна кала, Күчтәнти авылының 400 еллыгына делегация белән кайта. Моның өчен хастаханәдән сорап чыга. Бу авыл минем өчен нәрсә дип әйтим инде. Миңа этәргеч бирүче, бөтен нәрсә буенча да рухи көч биреп торучы җир инде минем, иң кадерле җир. Һәрберсе минем өчен монда кадерле. Һәрбер агачы, һәрбер кешесе, бөтенесе минем өчен монда кадерле инде. Пермь крае Барда районында Рәшит Яхфәровны хөрмәтлиләр. Мәктәпкә дагының исемен биргәннәр. Үзе үлгәч, Барда типографиясында Сагынылды дигән китап басылып чыга. Анда аның моңарчы дөнья күрмәгән шигырьләре тупланган. Районда Яхфәров укулары уздырылып килә. Хатыны Әклимә ханым бер кычак материаллар җыеп архивка тапшырган. Кайбер хезмәтләрен институтка бирә. Сагынабыз бик юксынабыз. Менә әйттем шәне, Илдарда бик юксына. Шул кадәр кирәк иде миңа дип әйтәйин. Кирәк вакытта аны киноларын төшергән вакытта ул беренче консультант иде инде, әтисе. Аның белән киңәшәдер бөтенесендә. Юк, әтидән бөтен вакыт шул сүз килде инде. Син татар кешесе, татар малае, татар җанны, син татар кино төшергә тиеш дип. Мин яшь вакытта азрак аны аңламадым. Күбрәк Мәскәүдә йөреп, реклама төшереп, күбрәк инде рус киносын төшереп, хәзер инде вакыт килде. Теге татар җаны инде күтәрелә. Шуңа да инде мин әти фикерендә хәзер мин кино буенча эшлим. Минем төп идея хәзер бөтен дөньяда инде татар киносы килеп чыксын. Минем максат, ләкин әтинеке дә максаты бар шундый. Татарда кино булсын дип. Баштарак спортка тартылган улы Илдарның соңрак иҗатка килүен, режиссер һөнәрен сайлавын Рәшит Яхфәров хуплый. Күп кенә эшләре буенча киңәшләрен бирә. Ә Күктау фильмында бер эпизодта уйный да әле. Кит! Ялга янбарда китәсең, кит! Рәшит Яхфәровның икенче улы Юлдаш исә бөтенләй башка өлкәне сайлый. Ул Мисырда яши, метро төзү оешмасында участок башлыгы. Улларының татар кызларына өйләнүен күреп, бик шатлана ул. Аны якыннары, авылдашлары гына түгел, укучылары да сагына, яратып искә ала. Ул минем остазым да, Казан дәүләт педагогия институтында ул балалар фольклорын укытты. Рәшит абыйның менә бу шигырьләрен барлап утырам менә хәзерге көндә. Ничектер үзең ичендә генә бикләнгән лирика түгел аны. Ул менә ватан белән, үзенең милләте белән бәйләнгән, сугарылган, шул җаны белән сугарылган шигырьләр. Кызыклы гына бер китап
дөньяга туар дип исәплим. Белгечләр аның исеме әле кайтачак, игътибар үзәгендә булачак ди. Фольклорчы галим, шагыйрь, милләт өчен җанын бирергә әзер булган Рәшит Яхфаровны алыштырырлык шәхесләр юк. Илгира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Томскиның тарихи районнарда яшәүчеләрнең төп горурлыгы Заисток белгечләр тарафыннан инде күптән мәдәният һәйкәле дип танылды. Әмма районның чын горурлыгы безнең карашка аның халкы. Алар бирдә яшәүчеләргә үзләренең кеше ватаны тарихы хакында даими искә төшереп тора. Шундыйларның берсе танылган антиквар Идрис Мөхиддинов. Күптән түгел Идрис чираттагы табышны торгызу үстендә эшен тәмамлады. Бу юлы бистә егет үзенең якташларын нәрсә белән гаҗәпләндерде? Елена Софиуллина репортажында. С этим экспонатом ходили на демонстрацию. Бу экспонат белән демонстрациягә бардык. Аны 4 тоткасыннан 4 кеше күтәрде. Стеллага шәһәребезнең байтак кешеләре хозурланды. Мирасыбыз югалмасын өчен аны саклап калырга булдым. Шундый кыйммәтле әйберне Кара Тимергә тапшырмасыннар өчен. Стелла кайчандыр патриотик бәйрәмнәрдә демонстрацияләрне байыткан. Кызганыч, узган гасырның 90-нчы елларында бу патриотик символларны чүпрәкләргә ташладылар. Идрис кебек тарихыбызны яратучылар истәлекләрне матурлап халыкка кайтара. Мин монда бик еш киләм. Мин биргә студентларны монда нинди уникаль кешеләр яшәвен аңласыннар өчен алып киләм. Яшьләргә Томскның уникаль мәдәни мирасын саклап калырга тырышучылар турында белсеннәр өчен кирәк. Монда бик матур, Идрис молодец. Ой. Туган кеше кебек прямо күп ел торабыз бергә. Бөтен нәрсәне каянаса килә. Мин дә анарга табуреткалар биргәнем тоже. Томскилар Идрисның борынлыкка мәхәббәте хакында беләләр һәм үзләре дә табышларын китерәләр аңа. Әмма аның коллекциясендә күп нәрсәне ул үзе җыйган. Борынгы самаварларны да йорт һәм дага йөзлекләрендә. Атимның гармоны бар, мен не успел оны чыгарырга да выстить. Атим у меня перейде шулай, сугыш после войны да, бөтен әйбәт татар йырларын. Безнең родня шухадлык бәхетле. Барсы да койты Исенцов фронта. Атием койты. Обысы утырды в плену у немцев. Оттуда с плена вернулся. Икенче обысы танки ездил, заправлял зарядным устройством. Тоже вернулся. Дүрт кеше, биш кеше, братлары двоюродный, барсы да койты. Ләкин әтисез үскәннәр безнең арада байтак иде ди антиквар. Шуңа күрә, менә бу никто не забыт, ничто не забыто дип язылган стелланы тапкач, бала чагымдагы истәлекләр, хисләр кире кайткан кебек булды ди тарихи хәзинәләр хуҗасы. Безнең әтиләренең балалары достойны их. Вот, әйбәт кенә тыныч кына ятсыннар. Томскидан Елена Софиуллина, Анатолий Шустов, Татарлар. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез Татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә Уфа Нур татар театрында Рәсимә Гайфуллинаның бенефисы үтте. Тормышта шул тикле күп рольләр уйналды. Мин гомумән сәхнәдә яшим, образга кирип китеп. Казакъстанның Актүбә шәһәрендә Сабан туе. Уйнар үткәрәбез, капшыкта сикерәбез, кашыклар белән йөгерәбез. Ел сайын күңелемнән сай безнең Сабан туйлар үтә. Уфа Нур татар дәүләт театрында Башкортстанның халык, Татарстанның ат казанган артисты Рәсимә Гайфуллинаның бенефис спектакль үтте. Рәсимә ханым күңелдә уйлып калырлык образлар тудырып, тамашачыларның мәхәббәтен казанган актриса. Нурания Җамалиева пьесасы буенча куелган Яшьлегең ишек шакса лирик комедиясендә Рәсимә Риф кызы төп рольне уйнап, тамашачыларга тагын бәйрәм бүләк итте. Республикада зур хөрмәткә лаек булган, халык мәхәббәтен яулаган актриса катнашындагы әлеге спектакльне үз хәбәрчебез Илфира Нигъмәтуллина да карады. Башкортстанның халык, Татарстанның ат казанган артисты Рәсимә Гайфуллина үзенең күркәм юбилеен Нурания Җамали пьесасы буенча Яшьлегең ишек шаксы спектакль белән каршы алды.
Премьера Уфа Нур татар дәүләт театрында узды. Бу көнне Рәсим Ариф кызын хезмәттәшләре, дәүләт эшлеклеләре, дуслары, тамашачылар котларга килгән иде. Республика мәдәният министры урынбасары Ринат Гайсин Башкортстан башлыгы Ради Хабировның сәламләү хатын укып ишеттерде. Шулай ук котлау сүзләренә башка кунаклар да кушылды. Театрның башланган көннән башлап эшли театрда. Инде бик күп рольләр эшләгән актриса, әйтер идем, бик улпат актриса дип әйтергә кирәк. Уфа Нур татар дәүләт театры артисткасы Рәсима Гайфуллина нинди генә роль уйнамасын, нинди генә образ башкармасын, тамашачы күңелен яулап ала. Яшьлегең ишек шаксы спектаклендә төп рольне Рәсим Ариф кызы үзе уйнады. Ә пьесаның режиссеры Башкортстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Вәлиев. Ул многоплановая. Аңа комедияда, драма ягыннан да, мелодрама ягыннан да бигрәк тә бар жанрда кулайлы. Ул йырлый да, бии да, аның йөрәге күңеле йырлый, бии. Шунысы бик органичная актриса. Гаилә кыйммәтләрен саклауга багышланган сәхнә әсәрендә балалары өчен җан атып торучы, аларның киләчәге өчен кайгыручы ана образын Рәсимә Гайфуллина күңел биреп башкаруы, ихлас уйнавы аркасында уңышлы килеп чыкты. Театрда эшләүнең беренче көненнән үк үзен талантлы, көчле актриса буларак танытты. Аны төрле жанрдагы рольләрдә күрергә мөмкин. Классик, характерлы, комедиялы образларны да бер үк югарылыкта җиңел уйный. Җырлар таләп ителгән рольләрне да үзе башкара. Рәсимәне мин бик тә талантлы кеше дип саныйм, актриса буларак. Һәм дә инде ягымлы, аның һәр вакытта ярдәмчелеген менә күз алдыма китерәм. Ул рольдә уйнап кына калмый, ул сәхнәдә образы белән бергә яши. Бу инде аның һөнәренә тугры фидакар булуын, тамашачыларны яратуын, хөрмәт итүен күрсәтә. Ә буларның барысы да яшь артистларга, гомумән яшь буынга үрнәк булып тора. Тормышта шул тикле күп рольләр уйналды. Алар арасында аерып әйтә торган рольләрем юк дисәм дә була. Бар инде яратканнары менә Аккош җыры кебек калды. Яшь тамашачылар театрында эшләдем бит инде, мин беренче адымнарым монда булды. Зәйнәп Биишеваның Мәхәббәт һәм нәфрәтендә Зөлхиҗә роле. Мин гомумән сәхнәдә яшим, образга кирип китеп, ләкин образдан чыгарга кирәк, чыкмыйча ярамый. Шуны сәхнәдә уйнап үткәч, инде образдан чыгып, тормышчан яши башлыйм. Менә Рәсим апага зур рәхмәт, ул безне дә өйрәтә, ул безнең остасыбыз кебек. Аның шундый менә безгә тараткан энергиялары үзенә йөзләтә кире әйләнеп кайтсын. Рәсим апага сәламәтлек, озын гомер, бәхетле мул тормыш теләп калабыз. Рәсимә Гайфуллина тамашачы сөюен һәм театр җәмәгатьчелегенең ихтирамын яулаган, берсеннән-берсе матур рольләр иҗат иткән актриса. Аның актерлык сәләте, кабатланмас образлар тудыруы, моңлы тавышы алдагы көннәрдә дә тамашачыны сөендереп торсын, яңа иҗади үрләр яуларга язсын. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Эльфира Нигъмәтуллина, Рүзел Имамов, татарлар. Бүгенге көндә Актуба өлкәсендә 9000-дән артык татар яши. Алар өчен туган телне өйрәнү, тере сөйләм һәм музыка тыңлау, милли һәм дини бәйрәмнәр үткәрү мөмкинлеге Казакъстанда яшәүче халыклар арасында тынычлык һәм татулык саклауга өмет бирә. Шуңа бәйле рәвештә Актуба шәһәрендә дә ата-бабаларыбыз гореф-гадәтләрен саклап, халкыбыз бәйрәме Сабантуй үткәрелде. Бирдә ул 1999 елдан бирле Шатлык татар-башкорт үзәге тарафыннан оештырыла. Бәйрәмгә Әдилә Төхбәтова да кушылды. Сабантуйга дәшеп кояш балкый, буыннарда чәчәкләр үсә. Кошлар сайрый, кошлар бәйрәм итә, Сабантуйы Актубәдә. Жәй игенчеләр вакыты. Борынгы заманда ук бу чорда халык чәчү эшләренең башлануын яки тамамлануын билгеләп үткән. Бу мәдәни традиция Казакъстанда милләтара килешү һәм тынычлык шаһитлыгы булып, Актуба өлкәсендә дә сакланып калган. Менә без бүген Үшпушмак теләк дип, шундый стенд ясадык. Кешеләр үз үшпушмакларын алып, анда предсказание теләкләре бар. Шуны үз теләкләрендә яза алалар. Монда матур итеп концертлар уза. Мартук шәһәреннән, аннары Татарстаннан килгән кунакларыбыз халыкка үз кайфларын күңелле итеп бәйрәм уздырырга
насип итә. 1, 2, 3. Ел сайын күңгеле менә шулай безнең Сабантуйлар үтә. Быел да Сабантуй 24-кә хуш килдегез. Менә бүген уйнар үткәрәбез, капшыкта сикерәбез, кашыклар белән йөгерәбез. Бик күңелле көн үтә. Кешеләре дә, олылары да катнашып, паркта үткәреп ятабыз бүген. Монда ук күрше далада Сабантуйның иң көчле батырлары җир күтәрүдә һәм армреслингта ярыштылар. Ә менә татарча көрәш, традицион көрәше һәм аның төп бүләге сарык бәрәне 12 яшькә кадәрге балалар һәм яшүсмерләр арасында уйнатылды. Милли үзәкнең яшьләр канаты һәрвакыт бәйрәм вакыйгалары эпицентрында. Алар балалар чыгышларга әзерләнергә ярдәм итәләр. Милли тәмтомнар белән сыйлыйлар. Кунакларның яхшы кайфын күтәрәләр. Мәсәлән, җирле рәссам Суфия Акчурина балалар өчен иҗади конкурс оештырган. Теләге булган һәркем Сабантуй истәлегенә үз рәсемен калдыра алган. Мин семья белән килдем. Зарина белән, Амалия, Асади, Азалия. Безнең семья. Тик кызлар. Без Актүбәдә торабыз, әйе. Гомер буе. Туганнар Казанда да бар, Уфада да бар, Иглин районында. Акбир авылга салам әйтәбез, Башкортса да сөйләсәбез. И Бишкеке у нас есть родственники. Вот собираемся к ним скоро, Алла бирса. Актүбәлеләр белән үз кайфларын уртаклашырга Мартук авылының татар үзәге артистлары да килде. Аларның мәдәни үзәге 40 этнос вакилен җыйган. Күптән түгел җирле татар үзәге составында тагын бер яңа йолдыз балкыды. Наил Исәмбәтов үзәккә 1 ел элек кенә килгән. Аның әтисе Равил Исәмбәтов 60 ел элек язгы моңнар ансамбленә нигез салу башында торган. Хәзер инде Наил Равил улы үз әтисенең мирасын дәвам итә. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк. Актүбә шәһәре татарлары туган шәһәрләреннән читтә яшәсәләр дә, үз халкының гореф-гадәтләрен хөрмәт итүләрен дәвам итәләр. Мәсәлән, Фарида һәм аның кызы Евгения элек татар үзәгенә йөргәннәр һәм балалар өчен татар теле укытканнар. Хәзер кызым Америкада тора, уже 6 ел. И аларда Америкада Остин шәһәрендә алар тоже Сабантуй үткәзәләр бу елны беренче мәртәбә. Мин бик шатланам. Бөтен дөньяда татарлар бергә йырлыйлар, бийләр, өмернең матур вакытларын бергә уздыралар. Быел Актүбәдә Сабантуй эш көнендә кичке вакытта үткәрелде. Шул ук вакытта мәйданда хәтта алманың да йыгылырга урыны юк иде. Хөрмәтле дуслар, бәйрәм көтәбез. Сәламәтлек сезгә, зур бәхет. Әдилә Төхбәтова, Баурҗан Кәҗәканов, Татарлар, Актүбә шәһәре, Казакстан. Халкыбыз заманалар нинди булуга карамастан туган телен, моңын, иманын саклап кала алган. Исәнлектә очрашырга язсын. Сау булыгыз.